һәм әдәбияты буенча 3-нче халыкара олимпиада уза. Бүгін бізде Шулуңайдан қонақта узган елғы бәйгенің гран-при иесі япон егеті Юто Хишияма һәм рус тілі студент арасында татар тілі буенча уздырылған олимпиаданың диплом иесі фин егеті Робин Истон. Исәнмесез, егетләр. Исәнмесез. Юта, менә белгәнебезчә, узган ел шушы олимпиадада гран-при алганнан соң, син Казанда яшисең. Казанга ияләшеп беттеңме инде? Әлбәттә инде ияләштем. Башта biraz авыр булды, ләкин хәзер инде бик рәхәтләнеп яшим. Бу шәһәрдә миңа гомумән Казан бик ошый. Машиналар икенче яктан йөрсә дә? Машина? Машиналар юлда икенче яктан йөри. Ансы. Айырма шунда. Әйе. Робин, сезнең белән дә якыннан танышып киттек. Менә без Ютоны инде һәр күп кеше белә, ул безнең йолдызга әверелде. Менә син татар теле белән ничек кызыксынып киттең? Мин чит телләр өйрәнергә яратам. Мин башта мин рус телен, бу минем белгечлегем рус теле һәм әдәбияты. Аннан соң мин Казанда булгач мин татар теле белән кызыксына башладым. Менә Казанга килгәч син татар дигән милләт барлыгы турында гына ишеткән бар идең? Финляндиядә татарлар бик күп яши бит. Алар белән аралашканыңыз бар идеме? Мин берсен генә беләм. Ул миңа Хельсинки университетында татар телен өйрәтте. Менә бит ничек. Юта, сезнең дә ничек татар теле белән кызыксынып китүегезне тагын бер кат тамашачыларыбызга искә төшереп үтик әле. Ярар, мин башта интернет очраклы рәвештә татар җырын тыңладым. Айрылмагыз исемле җырны. Шушы җырны тыңлагач, мин татар теленең нинди тел икәнен беләсем килде. Шулай үзем интернет аша татар телен үзем укый башладым. Юта, шулай да менә Казанда татар телендә сирәк сөйләшәләр дигән язмалар синең социаль челтәрдәге битеңдә урын ала. Хәлләр шулай ук начармыни? Менә чит ил кешеләре күзлегеннән караганда ничегрәк? Татар теленең хәле бик начар дип әйтмәс идем, ләкин мәсәлән урамда йөргәч күбрәк рус теле ишетелә. Татар юк, Казанда яшәүчеләрнең яртысы татарлар булуына карамастан. Шуңа күрә мин шундый хәл турында социаль челтәрендә язарга булдым. Менә шулай. Юта, инде япон телендә дә нинди дә булса бер татарча сөйләшегез дип бер мөрәҗәгать итсәң? Япон телендә ишетәсе килә. Бәлки татарча әйткәнне аңламагач һичюгы японча әйткәнне аңларлар. 皆さんタタル語で話してください。Бу татарча өйрәнегез дигән сүз булды инде, шулай? Татар телендә аралашыгыз дигән сүз. Робин, сездән дә үзегезнең туган телегездә бәлки туган тел көне уңаеннан, туган теленең гомумән кешегә якын булырга тиешлеге турында берәр фикер ишетәсе килә. Үз телегездә. No, aivan ensiksi haluaisin onnitella kaikkia äidinkielenpäivän johdosta ja haluaisin, että ihmiset pitäisivät huolta äidinkielestään ja puhuisivat äidinkielellään ja Робин, син белән килешмичә булмый бу чорда шунда нәкъ шулай син әйткәнчә. Шулай җегетләр беләсездер, 26 апрельдә без Тукай көнен, туган тел көнен билгеләп узабыз. Менә шулайдан Тукай көне сезгә нинди булса мөнәсәбәткә яме, сезнең өчен әһәмияткә яме менә бу көн. Һәм гомумән сезнең киләчәккә планнарыгыз нинди? Татар телен бит инде нинди дә булса максат белән өйрәнә торгансыздыр. Минем киләчәктә максатым татар теле белгече булып, Япониядә татар теле дәресләрен алып барырга һәм umumen tatlar мәдәнияте турында таныштырырга дигән максатым бар. Казанда яшәп калырга теләгең юкмы? Мөмкинлек булса, әлбәттә бар. Монда яшәргә.